Хәерле көннәр. Мин бүген кыскача гына видео яздырам дип уйладым инде менә шул ике сорауга җавап бирәсем килә. Беренчесе аның ни өчен Фармаси компаниясенә, икенчесе ни өчен минем командага дигән. Белгәнегезчә, сетевой компанияләр бик күп хәзер. Яңгырдан соң чыккан гөмбә шикелле үсеп кенә торалар. Нинди генә юк икән аның. Мин бүген в шоке была, короче. Шуңа күрә менә и ни өчен именно Фармаси компаниясен сайларга әйтәм мин сезгә. Чөнки Фармаси компаниясе ул Фармаси компаниясе продукциясе Төркиядә җитештерелә. Бик сыйфатлы. Лечебный даже бара, массажный гельләре, ул доктор Туна линиясе прям супер яхшы линия дип уйлыйм мин аларны. Конкретно нинди сорауларыгыз булса языгыз, үземә җавап бирермен. Бәяләре, бәяләре кыйбат түгел дип әйтер идем. Чөнки хәзер менә бу чагыштырмача средний бәя. 300 да 300 да димәс идем мин аны, конечно. Менә бу хәзер бит инде Эйвон Орифлеймнарның карыйм мин аларның продукцияләрен. Алар бик очсызланып киткәннәр. Чөнки аларга спрос әзәйгәндер дип уйлыйм инде мин. Ә безнең компания ул Каштан гельнең күпме оборотта, бик бик күп оборотта йөри. Шуңа күрә бик яхшы сыйфатлы продукциягә һәрвакытта бәя кыйбат булды. Ни өчен минем командага дигән сорауга җавап бирәчәкмен инде болай диебрәк. Мин әле үзем тәген башлап килүче, әзерәк өйрәнүче генә дип әйтимме соң әле. Шуңа күрә дә бергәләп өйрәнербез. Мин сезгә берничек тә бәйләнә алмый, бәйләнмәячәкмен. Әйдәгез, менә шуның хәтле товар кирәк, моның хәтле товар алырга кирәк. Үзегезгә нәрсә кирәк, үзегез нәрсә кирәк дип уйлыйсыз, шуның шундый товар алырсыз. Пожалуйста, мин бер сүз дә әйтмәячәкмен. А то кайсыбер беләм наставникларны. Алар прямо конкретно бәйләнәләр бу тема буенча. Әгәр дә нинди менә команда җыеп үсәбез дип уйласагыз, пожалуйста, укулар, шундый яхшы укулар бара, менә хәзер тагын башланып, иртәгә башланачак. Рәхим итегез, керегез, үзебезнең вышестоящий директор алып барачак моны. Миңа калса, бер сетевойда да шуның хәтлек чәйнәп, каптырып өйрәтүләр юк дип беләм мин аны. Кая торып бардыр да ул, белмим. Мин андый наставникларга туры килгәнем булмады. Моңарчы да эшләп караганым булды. Ләкин э, бик яхшы прямо аңлатып, аңлатып, видеосын төшереп, һаман да сорауларын бирегез дип торучы безнең безнең э, өстәге торучы директорлардан да яхшырак директорлар юктыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә курыкмыйча э, безнең компаниягә регистрация узып, э, рәхәтләнеп эшли аласыз. Рәхәтләнеп продукция белән куллана аласыз. Э, безнең хәзер офислар эшләп килә Казанда уже дүрт җирдә офисыбыз бар. Районнарда, Актанышта, Арчада да ачылды инде. Казанда дүртәү дип әйттем бит инде мә. Үзебезнең якын тирәләр булса, пожалуйста, мин сезгә кайтып бирәчәкмен. Бернинди проблемасы юк доставка буенча. Почти юк дип әйтәсем килә инде. Кайсы бер районнар бар әле, конечно, сез районнан икән, әзрәк кенә авырлыклар бар анда. Ну, анда тагын, ә, Пятерочка белән Пятерочка аша алырга була. Связнойлар аркылы да алырга була. Барлык булган сорауларыгызга да җавап бирермен. Шалтыратыгыз, языгыз. Рәхим итегез Фармасис дөньясына.